Исеменә туры килгән аның исеме. Чынлап та аңа исемне спектакльгә барган җирдән табалар. Туган көне дә бит әле мәдәният хезмәткәрләре көненә туры килгән. Мәдәнияткә гашыйк кыз. Балачактан скрипкада уйнау турында хыяллана, ниһаять 28 яшендә ул әлеге хыялын тормышка ашыра. Бүгенге көндә хисапчы һәм тамада, ләкин җитәкче булу турында хыяллана. Әйе, җитәкче булу турында хыялланган хыялы яхшы кунагыбыз бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачар микән? Хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген гаҗәп хәл, чөнки әле танылган тамадаларның бездә булганнары юк иде. Ә бүген бездә чынлап та беренче тамада. Беренче тамада мәдәнияткә гашыйк кыз Алинә Гарипова. Хәерле көн, Алинә. Хәерле көн, Ильяс. Менә син бит инде чынлап та мәдәният белән янып яши торган хатын кыз. Ләкин ни гаҗәптер, синең яшьлегендә мәдәният институты көтеп торган дип уйлап торган җирдән Төзелеш институтына алып барганнар да куйганнар. Язмыш юллары. Ничек шулай килеп чыкты? Бу хата булдымы? Әллә шулай да сине бу алга таба инде хисапчы булып эшләү юлың ниндидер бер зур үрләргә алып мендеме? Мин мәктәп бетергәч бит инде һәр кешенең алда юл килеп баса. Кайда укырга керергә? Шулай уйландык та инде минем әниемнең сеңлесе шулай ук теге мәдәният өлкәсендәрәк иҗат ягындарак булгач, кызым ди, сиңа Худайдан бирелгән сәләт инде ул ди, әйдә ди культура институтына бар сине укырга ди. Инде минем абыем әзрәк теге җитдирәк кеше, ул төзелеш юлындарак булгач бит инде ул әйтә, нинди мәдәният юлына җибәрәсез әле минем теге сеңлемне ди инде. Тормышмыни ул? Тормышмыни инде ул ди инде. Шулай бит инде бер карасаң артистларны, шулай дип әйттер, күңелләрендә шулай таныш сүзләр. Таныш сүзләр, әйе. Аңа туры юл строительный төзелеш институтына барырга тиеш ул ди инде. Ул мине нишләптер шул яктан күрде. Әллә теге ир кешенең сүзе катырак, кичлерәк булгангамы, мин чыннан да теге төзелеш институтына юл тоттым. Киттегез инде. Әйе, киттем шунда. Шулай уңышлы гына мәктәпне медальгә бетергәч инде, ул вакытта бит әле теге хәзер йыгылар юк. Собеседование белән теге керәсең, бер экзамен булдан да, шулай уңышлы гына мин укырга кирдем. Һәм нишләптер строительный менә бу төзелеш институтына керсәм дә, минем нигә кирдем монда дигән минем күңелемдә бер ничектә үкенү булмады. Чөнки төзелеш институты ул икенче яктан хәтта иҗат теге ягында ачылыш минем өчен күрсәтте дип әйтәсем килә. Чөнки янда безнең бит инде төзелеш институтында сызулар бит инде, сызымнар, рәсем ясау бит инде. Син яратасың буга име рәсем ясарга? Минем өчен бу якын, минем өчен бик якын. Шулай мәхәббәт табылган. Әйе, шулай итеп ничектер бик күңелемә якын, яратып укыдым һәм яратып тамамладым дип әйтәсем килә. Шушы институтна. Бер мизгелдә дә булмадымы? Шунда барган булсам, сәләтем кала бит. Нишләп берим соң мин монда? Юкмы? Нишләптер күңелемә менә институт шулай якын хуш килде. Әле тагы да хуш килде шуннан соң. Анда бит инде беренче курстан соң теге дин первокурсники дип әйтәләр инде. Әйе, бәйрәмнәр, анда концертлар. Нишләптер мине шушы ягымнан теге сүз салгым ягыннан күреп алдылар да, мине бик күп районнарга теге фестивальләргә анда алып чыгып, мин анда да хәтта чыгыш ясадым. Мине декан күреп алып, анда тагы да анда Казанның 1000 еллыгына әзерләнү барадыр, анда специальный теге сценический артта ясап инде миңа специальный шигырьләр аның өчен яздырып, анда чыгыш ясаганнар менә әле дә истә. Бик шулай да мәдәният институтына барып керәсең, ахырдан булса да барасың. Һәм сиңа анда елларга да туры килгән була. Әйе, менә нишләптер менә бу күңелеңдә теге чыннан да иҗат ул синең күңелеңдә ул яшәгәч, ул менә мәдәнияткә шушы гашыйклыгың синең күңелеңдә булгач, ул кеше тукталып калмый икән. Мин шушы төзелеш институтын бетергәннән соң юлым мине алып китте сәнгать институтына. Хәтта әнием әйтә, кызым, ничек сиңа иренмәссең микән, шундый җан булыр микән? Аңа бит тагы әзерлек кирәк. Аңа җыелырга кирәк, сине кабат. Әйе, мин әйтәм, әни юк, мин тукталырга тиеш түгел. Барыгыз да миңа әйтә, сиңа бирелгән сәләт, Худайдан бирелгән сәләт, сүз белән әйтү ул булыр.
сиңа мен гомумән тормышта шундый кеше, миңа үземне исбатларга кирәк. Синнән ул чыннан да буламы? Шулай итеп мин әзерләндем, үземне тупладым, мин киттем сәнгать университетына укырга. Ничек каршы алдылар дип сорыйм инде. Кеше күп иде, хәтта сонында хәтерлим 63 кеше иде. Әзерләндем, анда беренче теге җырлау булса, шулай бит инде, этаплап битәсең. Проза, бию, аннары ахырдан анда образга керү. Миңа инде иң катлаулысын әйттеләр, иң мөһиме сиңа мәчесендә уйнарсың, этендә уйнарсың, иң мөһиме күз яше чыгарырга кушмасыннар диделәр инде. Онсы булса бик әз кеше уза диделәр инде. Еларга авырдыр, чынлап та ясалмый. Тик торганнан күз яшен чыгарып бит инде, теге читенрәк кебек тоела. Кыз кешеләр бер караганда ниндидер җырлар тыңлаганда да елыйлар буга ниндидер. Аның өчен алдыңа нәрсәдер китереп бастырырга кирәк. Күз яшен булыр өчен. Син моны булдыра алдың. Менә ни гаҗәиптер. Бүгенгесе көнгә әйткәндә белмим, ничек булган булыр иде ул әйме. 10 кеше утыра алды комиссияме. Әйдә, елады. Күз яше. Ела. Мин белмим. Менә хәзер әйтә дә алмыйм, нәрсә исемә төшкән мин анда шул хәтле. Ул елау 1-2 яшь чыгарга мөмкин әйме, ә анда мөлдерәмә күземнән яшь ага. Минем өчен бу хәтта үзем өчен бата еладым инде мин монда. Комиссия теге ярар, мин үземнең эшемне башкардым. Теге чыгыз, көтегез диделәр инде миңа. Мин көтәм инде, паспортларны бирәләр, чакыралар. Олла мин әйтәм, мин калдым инде, кермәгәнмендер инде дип инде. Сәләтең бар диләр. Менә монда мин әйтәм синең өчен төп үзеңә нәтиҗә ясар өчен урын. Иң ахырдан мине дәшәләр. Шулай итеп, бездә бик күп мондый ситуациялар була. Әлбәттә узалар ди, но мондый хәл беренче тапкыр. Яшь чыгуны күрсәтәләр, ләкин булай кеше туктамыйча. Хәтта миңа чыкканда сез әзрәк тынычланыгыз инде, яме дип мине чыгарып җибәрделәр инде. Шулай да моннан чыкканда бар идеме ышаныч, укырга керемен ахыры, чөнки еладым. Мен әйтәм, башкасыннан улмасынан елау өчен булса да алырлар инде. Бар уйда. Ничектер шундый уй белән чыгып киттем. Ләкин бу елау өчен генә түгел, теге һәр этапны битенә дә үтеп барасың. Әгәр үтмәсәң чыгып каласың бит инде, елау өчен генә калмыйсың. Шуңа күрә монда укырга керү минем өчен әлбәттә алга таба да омтылыш, алга таба да миңа тукталырга ярамый. Миңа моның өстендә иҗат өлкәсендә миңа эшләргә кирәк, миңа тагы да алга китәргә кирәк дигән. Минем өчен бу бик зур тәргиш булды. Алина, шундый матур исем менә. Алина. Ул сиңа юктан гына кушылмаган. Син тугач, әниеңнең дусты дип әйтик. Спектакльгә барган җирдән табып кайткан ахыр исемеңне. Нәкъ шулай. Әле туган көнеңдә 25 март мәдәният хезмәткәрләре көненә туры килә. Кызың да бит әле белмичә кушкансың әлбәттә, ләкин Фатих Әмирханның, безнең мәшһүр язучыбыз Фатих Әмирханның данлыклы бер исемдәге повестьтының исеме бит Хәят. Язмыш тамгаларына ышанасыңмы, Алина? Чыннан да һәр нәрсә кешегә Худайдан биреләдер дип уйлыйм. Сәләт дип әйтәләр бит, менә бирелгән сәләт. Чыннан да минем теге үземнән дә әйтеп киттегез, туган теге уйланасың бит инде ул кайвакыт әйме. Менә туган көнеңдә синең мәдәният хезмәткәрләреннән башланып китеп, һәм инде исемең дә синең менә шулай театр белән ничек, миңа бит гомумән башка исем дә кушырга мөмкиннәр иде. Ләкин монда ничектер ул вакытта бит әле авылларга театр килү ул бик сирәк күренеш. Моның шул вакытта мин туганда гына театрда килеп чыгу һәм минем Алина исем ул вакытта бик сирәк һәм минем исемем дә барлыкка килүе бу юкка гына түгелдер әлбәттә. Син таптымы ул актрисаны тормыш үтә торгач? Тормыш үтә торгач, мин аны әлбәттә минем уйларымда булды, кызыксындым, ләкин әле мин аның өчен әле чыкмадым. Ләкин барсы да алда. Хәят исеме кайдан уенга килде? Шундый матур исем тамашачыларыбыз да килешәдер. Хәят, Фатих Әмирханның повесте да бит шундый. Менә нишләптер шушы Хәят исеме гел күңелемдә йөрде. Һәр кыз бала бит инде үзенең теге алга таба күзаллый тормышы булгач, һәр әни беренче менә ялгышмам дип уйлыйм, һәр кеше килешер дип уйлыйм. Күңелендә ничектер үзе дә кыз булгач, кыз бала көтәсең бит инде улаймы. Ләкин егет булса да иң мөһиме сау сәламәт балаң булсын дип әйтер исең. Сау сәламәт булса. Ләкин нишләптер күңелемдә гел Хәят исеме йөрде. Инде мин әйтәм, Аллаһ миңа кыз насип итсә, Хәятым булыр иде дигән. Шундый туган шук бар иде. Институт елларында минем инде күңелемдә нишләптер бу исем күңелемдә йөрде. Матур исем бит. Рәхмәт бик зур. Инде кыз тугач, хәтта теге бер яктан кызык булып та тыелды. Бергә укыган теге аралашып яз бит инде иптәш кызларым, теге кытлылар бит инде. Гадәттә кеше исеме ничек була дип сорый бит. Минем кызлар
Алина котлыйбыз, хаятың туды бит диделәр. Шуңа күрә аларның да шулай Бәхетең туды бит. Әйе. Гарәпчәдә. Гомер, бәгънәсе гомер булып бара, гомер бирдең бит, хаятың туды бит дине шулай Гомерле итеп. бәхет, бәхетле гомер булсын. Амин шулай булсын, бик зур рәхмәт. Синең балачак хыялың ул бөтен балаларга да хас хыял түгел, скрипкада уйнарга өйрәнү булган. Ләкин тәвәккәлләгәнсең, балачакта өйрәнә алмасаң да 28 яшеңгә җиткәч ниһаять, син скрипкада уйнарга өйрәнгәнсең бугай. Ничек шуна барып чыктың? Ничек тәвәккәлләдең? Шуны сорыйга әле. Чөнки чынлап та ичке ихтыяр көче кирәк моның өчен. Мондый хәлдә минем тормышымда булды. Без бит инде теге шәһәрдә яшәсәк тә, авылдан чыккан балалар бит инде. Ул теге шәһәрдә яшәгәндә генә төрле түгәрәкләргә бару мөмкинлекләре бик теге күп кырлыклар бит инде монда бөтен якка ачылырга була. Авылда ул хәтле бер мәктәптә укыйсың да инде мондый түгәрәкләр, андый скрипкада уйнаулар, инструментларда уйнаулар, алар андый нәрсә юк иде. Табигать белән эш. Табигать белән эш, Рәхәтләнеп хузурлана. Әйе. Нишләптер күңелемдә әлеге көнгә хәтле миңа бик нык ошыйдыр скрипка. Берәм яратып, шундый гашык булып шулай карыйдыр инде мин уйнаучыларга сокланып карыйдыр идем. Кирәк. Ләкин бит скрипкада үзегез беләсез, ул бит балаларны иң теге 6 яшьтән Менә мондый вакытларда йөртә башлыйлар әтиән 6 иде. яшьтән балаларны бирәләр өйрәнергә. Миңа 28 яшь. Күңелемдә бу уйнап карау, мен әйтәм, күп кирәк түгел. Миңа 1-2 композиция үземнең күңелемә тынычландыру өчен, басып кую өчен бу хыялны. Мен инде белештем, миңа мен әйтәм, берәр укытучы, яхшы өйрәтә торган укытучы бирсәгез идем. Миңа телефон номерын бирделәр Ильяс хатынның. Шулай итеп мин шалтыратам, Ильяс хатыным әйтәм, хәерле көннәр, исәнмесез. Сезгә мен әйтәм, менә шундый балачак хыялын тормышка ашыру теге нияте белән Алина борчый иде дим. Өйрәнергә иде, шундый зур теләгем бар иде дим инде. Өйрәтәбез ди, алып килегез баланы ди. Мен әйтәм, 28 яшьлек баланы да өйрәтә алырсыз микән соң, Ильяс хатыны дим. Ильяс хатыны ничектер югалып та калган кебек тоелды инде телефоннан әйме. Ләкин ул нишләптер үзен шулай теге горур гына шулай 28 яшьлекне өйрәтәбез. Алина килегез ди. Шулай итеп аңа рәхмәтлемен. Ул чыннан да ул минем хыялымны чынга ашырды дип саныйсым килә. Мин үзем өчен мен әйтәм, күп кирәкми. 2 композиция ясагыз, әйдәгез. Ул бит әле 4 теге кылда, ул бит болай гына уйнау түгел. Иң авыр инструментларның берсе санала бит инде. 4 кылда шулай тотып уйнауларым минем өчен менә әле дә ул хыялымны тормышка ашырдым. Мин тыныч дип әйтәсем килә. Ләкин скрипкам әлеге көнгә хәтле бар. Алла бирсә, теге күңелемдә бар. Кызым бәлки кичкенәдән шушы насыйп булсын, шушы инструмент дуслашып китер дигән теләктә. Әле теге танылган скрипкачы булар әле, Ванесса Вейларны уздырып, дөньяларга рәхәтләнә. Насыйп булсын, чынлап та. Син бит әле бу тамада эшеңгә чынлап та узак вакыт узгач кына киләсең, хайран узак вакыт, чөнки очраклы рәвештә генә дус кызыңның туенда сиңа "Мә сөйләп кара әле" дигән самак кына кулыңа ачкыч тапшыралар. Һәм син аның белән бик яхшы файдаланасың. Шуннан башланып та китә бугай инде бу. Ләкин хисапчы һәм тамада һәм хаятның әнисе. Бүгенге көндә кайсы вазифаң, кайсы эшең сиңа мөһим, кайсы шатлык китерә, кайсы яратканы? Менә шушы иҗат эше, ул тегәйтәр бит, бу менә чыннан да минеке. Ул мин шуның өчен туган дип әйтәсем килә. Һәрбер кешенең дә бит эше булса, эш ул бик теге күп кырлы. Аны күп яктан аңларга, аны күп яктан күрергә мөмкин, өйрәнергә мөмкин. Менә теге үземнең бит инде мин бәләкәй үземнең теге группамда бар бит инде шушы иҗат төркеме. Шуның белән эшләгәндә мәҗлесләрне алып чыгып китәбез бит инде. Алина теге минем инде җырчыларым да Алина чыгып киткәндә кунаклар белән бер дулкында йөзә диләр инде. Шуңа күрә кешегә теге мин үземне мактап, үзем турында нәрсәдер әйтергә мин әйтә дә алмыйм, ул булмый да, кырыйдан күргән кешегә бу якынрактыр дип уйлыйм инде. Менә шушы иҗат эше ул чыннан да ул минеке. Шулай да мәдәнияткә, сәнгатькә бик гашык кыз булсаң да, Алина, телевизорны 5 минуттан артык карый алмыйсың икән. Кайдан мондый түземсезлек? Әйт әле. Түземсезлек ул 5 минуттан артык. Кемнән күчкәндер дип тә, ничек дип теге гадәт әйтеләр бит инде, әтиең ашаган, әниең ашаган дип әйме. Монда ничек тә аерып әйтеп булмый. Менә әнинең сүзләреннән безнең абыем белән арабыз 7 ел. Ул күп бит инде бер яшь. Икегезне ул битне бала булгач үй эшендә эшләргә кирәк.
инде әни әйте мультфильм карарга дип теге балаларны битне утыртып куясың. Абый уны утыртсак ди, көннәр буе карап, иркенләп карап утырырга мөмкин. Солма кеше, сабыр кеше. Сабыр кеше әкрен генә шундай карап утырырга мөмкин ди. Син ди менә 5 минут ул телевизор артында утыру, сиңа тагы да барып, сиңа тик торырга кирәк түгел, сиңа тагы да нидер эшләргә кирәк. Сиңа ул эшеңне башласаң, сиңа җиренә җиткереп эшлисең дә, аннары икенчесенә күчәргә кирәк. Менә шундай бер урында тормаган гел изләнү, гел эш, менә эш өчен туган кеше дип әйтәм инде, мин сине кызым дип әйтәм. Соң син безнең тапшыруны карый алырсыңмы соң ярты сәгать бара бит әле. Әлбәттә, әлбәттә. Инде теге 5 минут дип әйтүем, төп теге шундый тапшыруларны калдырмыйбыз, ул әлбәттә карап барабыз. Яхшы. Рәхмәт сиңа. Әйдә шушы матурлыкларга хозурланып шәйләр ишеп, рекламада карап алыйк әле Мәйдан телеканалында. Мәйданда реклама. Шундай матур көндә, ямьле урында без әңгәмәбезне икенче өлешендә башлап җибәрәбез Алина. Син камыр ризыклары пешерергә яратасың икән. Шундай оста иттереп пешерәм дисең, хәтта тик торган җирдән дә камыр тотып, ниндидер бер камыр ризыгы әзерләп куям дигән сүзләрең бар. Шулай да бу шөгыль сиңа рәхәтлек бирәме? Ничек тик торганда пешерә башлыйсың? Рәхәтме ул? Чыннан да менә ул ягымда бар минем Ильяс. Менә кешенең була бит теге нәрсәгәдер куллары ятып тора дип әйме. Менә шундый ошый ул миңа. Әз генә буш вакытым булса да, мин нәрсәдер пешерә башлыйм, мин нәрсәдер ясый башлыйм. Гомумән теге укыган вакытларда әни янына кайтканда да теге күршеләр әнигә инде ник әзрәк тик тот инде шул кызыңны дип кереп тигер әни әйтә торган булганнар. Әни эшләтә бигрәк эшләтәсең күп. Гадәттә кызлар кайталар да ял итәләр бит инде. Булай да атна буе укыйлар, әзрәк ял иттер инде шул кызыңны дип. Нишләтим соң мин аны менә холкында шулай булгач дип. Һәм бүгенге көнгә кадәр ул шулай яратам чыннан да. Ник шулай җиңел биреләме соң ул? Шунда пешереп тә куясыңмы тик торганда? Пешереп тә куям. Аның бер нәрсәсе юк, шунда җиңел, шунда җайлы. Һәм гомумән яратам һәр вакытта да минем холодильнигым, морозильнигым һәр чакта да бөтен нәрсә белән әзер булсын. Килгән кунагым, көтелмәгән кунаклар да була бит. Килеп кергән вакытта һәр вакытта минем табыным мул булсын. Туңдыргычың тулып тора инде продуктлар белән, азык-төлек белән. Кемдер заказ бирсә, мин заказ бирүләргә әлегесе алга таба ничек булыр кебек, бүгенге көнгә кадәр эшләребез тыгыз булса да, барса да дип әйтәм инде. Вакыт табам, табырга тырышам. Балам белән дә, эше белән дә, әйе шөкер. Ярар, аңлады, кулың ята. Пешергән вакытта нәрсә турында уйлыйсың? Берәр нинди җырланып китәме? Илһам киләме? Менә бу бәйрәмне булайрак алып барырмын әле дип яңа фикер, идеялар киләме ул вакытта? Әйе, чыннан да ясаган вакытта, пешергән вакытта ул теге тик торганнан гына бит инде, допустим, ул пирогны бөгеп утырмыйсың, кебек ясап инде, әйеме? Нәрсәдер килә бит анда уйга. Синең алдыңда бит инде һәр атнада, булай әйтәм әле, мәҗлес булырга мөмкин инде булса, или алга таба берәр оештыру мәҗлесе көтелә, әйеме? Менә башта гел инде шушы эшләрне уйлап, алга таба без бит инде һәр мәҗлескә теге бер төзелгән программа белән генә бармыйбыз. Аерым караш булырга тиеш. Һәр мәҗлескә безнең аерым караш. Шуңа күрә менә шушы эшләрне, шушы арада эшләнгән менә шул камыр эшен дип әйтик, аны эшләгән вакытта да гел алга уйлар, аны бик кызыклы, бик мәгънәле кеше күңелендә һәм шушы мәҗлес узгач та, кара әле бу мәҗлестә шушы алып баручы булды, без аны күпмедән соң тагы күрергә телибез дигән кешенең күңелендә уй калырга тиеш. Шуңа күрә мәҗлесләрне шул дәрәҗәдә һәм программаны да шул дәрәҗәдә оештырырга тырышам. Менә бит файдасы да бар дигәндәй. Бүгенге интернетны да бик яманлыйлар. Файдасыннан күбрәк зыяны диләр. Синең өчен аның файдасы зур булган. Булачак тормыш иптәшең белән нәкъ менә интернет челтәре аша танышкансыз икән. Шулай да интернетның файдасы бар килеп чыга. Гаиләләр төзелә. Әйе, гаиләләр төзелә, ләкин безнең интернет белән бәйле булса да, ул бит инде интернетта хәзер теге танышу сайтлары төрлесе бар бит инде, бик күп. Безнең менә ни кызыктыр интернет булса да, безнең танышу сайты аша түгел, ул мине ниндидер танышының фотографиясыннан күреп алып,
Менә гашыйк булып инде. Гашыйк булган инде күрәсең. Платоник мәхәббәт диләр инде, менә Платон мәхәббәте. Шушы мин алып барган булып чыгам инде күрәсең шушы мәҗлесне. Менә шуннан күреп, интернет челтәреннән мине эзләп табып, миңа язып, менә шулай аралашып, бер-беребез белән аралашкач, фикерләребез дә күрәсең безнең туры килеп инде, менә шулай ел ярым без аралашкач, Аллага шөкер, безнең шундый матур гаиләбез туды. Чынлап та бу синең язмышыңны бөтенләй тәвәккәлләп үзгәртеп куйган тамада эшчәнлеген әйтәм әле. Тормыш иптәшең дә шунда табылган. Шуңа бәйле дип әйтсәк була инде. Син шундай шат күңелле кара әле бер генә, гел елмаеп утырасың. Ничек кешегә иртә турга шундай шат күңелле булырга? Ничек дөньяга шатланып яшәргә? Тамашачыларыбызга да киңәш бирәр. Шатланып яшәргә. Тормышта булгач төрлесе буладыр инде ул, әйме. Ләкин шулай да, менә минем күңелемдәге булган фикер инде бу, һәр иртән һәр тугач, һәр көнгә рәхмәт әйтергә кирәк. Чөнки бүгенгесе тормыш ул бик матур, яшәү күңелле. Аллага шөкер, әти-әниләребез исән сау яныбызда. Шөкер уяндым бүгенгесе көнгә дип, гаиләң бар, синең яраткан балаң бар яныңда. Шуңа күрә тормышның матурлыгын күрә белергә кирәк. Матурлыкны күрә белгәндә генә ул тормыш матур, тормыш күңелле һәм тормыш ямьле. Тапшыруга килгән һәрбер кунагыбыз Алина яраткан җырыннан бер кичкенә генә өзекне дә башкарып китә безнең тамашачыларыбыз хозурына. Син дә башкарып китсәңче. Ильяс ул җыр дигәч, әйме, мәҗлесләр алып баручы булгач бит инде улайме, гадәттә теге кайбер мәҗлесләрдә бит инде җыр сораучы кунаклар да күп була бит. Һәр кешенең күңелендә нинди генә җыр дип сорасаң да, ул гел күбәләгем диләр. Ул беренче урында. Шуңа күрә мин дә шушыны кыска гына иттереп кенә башкарып китсәм, рөхсәт итсәң. Рәхимет. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләре тибрәләм микән, күбәләк гөлләргә кунса гөлләре тибрәләм микән, ул да мине сагынганга күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм микән, ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм микән. Афәрин. Афәрин, чынлап та чын татарча җыр килеп чыкты. Һәр кеше дә сорыймы күбәләкне бәйрәмнәрдә? Менә шуңа күрә шушы җырны да әле башкарып куярга ишәптер, кинәт кенә күңелемә шулай килеп басты. Бөтен мәҗлестә диярлек гел шул. Беренче номерлы җыр. Беренче номерлы җыр бу. Сәбәбе нидә икән? Шул хәтле ошыймы бу безнең халыкка күбәләк? Менә теге элек-электән кеше күңелендә кирип калган, кешенең күңелендә канына салынган җырдыр дип уйлыйм инде мин моны. Рәхмәт сиңа әлеге бәйрәм ноктасы өчен. Хәзер бераз гына уйланып талыйк әле. Мин сиңа бер акыллы гыйбарә укып китәм. Азатлык ул бер нигә дә тормый, әгәр дә үз ишенә ялгышлык азатлыгын алмаса. Махатма Ганди. Ялгышлык ул нәрсә синең өчен? Тормышта еш ялгышасыңмы? Тормышта ялгышмаган кеше булмыйдыр, уйлаймы? Ялгышмыйсың икән, яшәмисең дигән бер акыллы гыйбарә бар. Һәр кеше үзенең ялгышлары өстендә төзәлә диләр бит. Шуңа күрә төрле теге, мин әйтәм бит әле, менә мәҗлесләр алып барганда да, миңа инде бик әйбәт булды дигәндә дә, мин үземнең эшемнән тагын нәрсәндер ялгышларымнан да кимчелекләремне бу бик яхшы, камил яшәүгә омтыласың. Мин нәрсәндер изләп табырга тырышам, барбер табам, кеше юк дигәндә дә. Шуңа күрә ялгышлар була, ул хәтта эштә дә була, ул тормышта да була. Менә шушы ялгышлар өстендә һәр кеше төзелә, һәм мин дә төзеләмдер дип әйтеп җавап бирәсем килә. Якын арадагы планнарың нинди? Нәрсә турында хыялланасың, нәрсә белән янасың, әле нәрсә эшләнмәгән? Алга таба планнарым, менә мин инде шушы өлкәгә, иҗат өлкәсенә гашыйк кеше. Шуңа күрә бүгенгесе көнгә кадәр шушы бәләкәй группам белән эш алып барган булсам, алга таба менә шушы өлкәне тагы да камилләштереп, тагы да зуррак үрләр яулауын теләр идем. Һәм инде бәлки теге аерым үзәгендә булдыру, бәлки теге килеп чыгар дип ышанып каласым килә. Тамадалык агентлыгы турында сүз бар алмакчы. Теге оештыру агентлыгы, бәлки алга таба менә шушы өлкәдә эш уйлар бара. Моны инде тормышка ашырырга насыйп булсын дип теләсем килә. Насыйп булсын, чөнки хыяллаган кеше канатлана ул, Афәрин. Менә сиңа шушындый бик мөһим сайлау куйдылар ди алдыңа. Бер танылган компания сиңа баш хисапчы булып, зур хезмәт хакына эшләргә тәкъдим итә, ләкин тамадалык эшчәнлегенә сәхнәдән баш тартырга. Шул тамадалык эшчәнлеге бар. Һәр кич үзеңнең яраткан
Танышларны, дусларны, тамашачыларны сөендереп, күпкә азыра хезмәт хакында эшләргә. Ләкин инде хисапчы тамадалык. Син кайсысын сайлар идең? Бер кайчан да зур мал артыннан кызыгырга ярамый. Ансы билгеле, шулай да. Шулай да. Гаилә, балалар дигәндә кеше шуны уйлый бит әле. Гаилә, балалар. Ипотекада юк мәсьәлә түгел, инде гафу итегез бүгенге көндә. Бүгенге көндә. Ләкин шулай да синең эшең ул гел акчага гына бәйле булырга тиеш түгел. Ул синең күңелеңә дә ул рәхәтлек китерергә тиеш. Син аны яратып башкарырга тиеш. Яратып башкарган эш кенә үз нәтиҗәсен бирә. Хәтта шушы менә теге сайлау куйдыгыз бит, зур гына хезмәт хакы һәм атна саен бара торган менә шушы мәҗлесләр, ләкин бераз әзрәк китерә торган дип әйме. Ләкин ул күпмедер әзрәк китерсә дә, ул барбер кайчан да булса, ул барбер тигезләшә. Ләкин аның өстенә бу ягы, сиңа иҗат ягы, ул сиңа теге үзең өчен, гаилә өчен, тормышың өчен, ул синең өчен доход кына теге китерми. Ул синең табыш кына китерми дип әйтәсем килә. Ул синең күңелеңнән чыгып эшлисең, яратып эшлисең. Һәр вакытта кешенең яраткан эше булырга тиеш. Шунысы мөһим бит аны. Шунысы мөһим, яраткан эшең булырга тиеш дип саныйм мин. Бүген инде әлбәттә күп сораулар турында сөйләштек Алина, шулай да син бик көтеп, мин бирмәгән инде сорау калды тапшыруда. Мин көткән идем әле бер сорау, ул минем теге бар бит инде теге үзеңнән соң тагы да алмашлар, ул безнең балаларыбыз бит инде, әйме? Менә балагыздан нәрсә күрергә, кемне күрәсез, кемне үз ягыздан менә теге артистлык ягы чагыламы, бармы дип менә шул сорауны да көткән идем әле. Рәхимет, җавап бир әле әйдә шул сорауга. Менә кызым нәни булса да әле әйме, яшь ярым гына. Шулай да кызык бит инде ул, үзең иҗатта кайнагач бит әле ул тагы да. Менә яшь ярым булса да, кызым нишләптер гел өскә аны күтәрергә кирәк, гел ул сәхнә сораган кебек, сорап булса, аның кулына бер нәрсә микрофон тоттырырга кирәк. Микрофон тоткан кебек әйбер сорый. Аннан соң булай китә ул матур гына җырлый, бии. Менә шул яклардан кырыйдан карап торам да, карам әйтәм. Нәкъ Анда да минем сәбәпләрем бар бит дип, хәтта сөенеп та куям. Димәк, бу булачак танылган актриса. Шулай димәк беленеп калый, да, яме безнең. Ансың да, һәр кешенең үзенең алдында сайлаулар насыйп булсын. Иң мөһиме, һәр кеше дә кеше булып калсын. Без һәр вакыт яхшылыкка өметләник. Бергә булып, бердән булып, якта киләчәккә өмет тотып яшәйик. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сиңа Алина, рәхмәт әле әңгәмә өчен. Алда чынлап та сиңа иҗат уңышлары, яхшы матур бәйрәмнәр һәм инде әлбәттә гаилә бәхете. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Әлбәттә, очрашулар күп булсын, дөньялар тыныч булсын, мәҗлесләребез алга таба тагы да күбәйсен. Киләсе очрашуларга кадәр. Roll up, hold up, pull up. I love I wanna, I'm tryna feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. Your love is fading, I feel. Татар һәм Авропа ашлары, татарча күргәзмәләр, менә дигән ялый турыннары, татарская усадьба, кунакханә, ресторан комплексы. Бездә бар тик иң яхшылары. Мәдәнияткә гашыйк кызыбыз Алина Гарипова бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә үзенең бар серләрен ачты. Чынлап та булган тамада да, түгел исәпли торган хисапчы да, кызы хәяткә менә дигән әни дә. Инде киләсе очрашуларны көтәбез, алар булыр дип өметләнәбез. Әлеге серләрне бүгенгә ябабыз, сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз.